Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 2 июнь сешәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия ВАЗ радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарның TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм иярчен аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән Төрки дөньяның мәдәни мирасы язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган Анкараның дәвам итүче бәрелешләр вакытында төбәктәге мәкерле уеннарга каршы туру өчен чаралар күрүен әйтте һәм милли бердәмлеккә, шулай ук саклану сәнәгатендәге даими алгарышка басым ясады. Илбашы Эрдоган Төркиянең саклану сәнәгатен ныгытуны дәвам итүен, шул вакытта бәрелешләр аша төбәкне яңадан үзгәртеп кору, яңадан формалаштыру омтылышларына каршы эшләвен белдерде. Дүшәмбе көнне башкала Анкарада узган кабинет җыелышыннан соң чыгыш ясаган Эрдоган Ливан, Судан һәм Йемендәге шикләрнең кан һәм күз яше белән сызылырга тырышылуын, Төркиянең исә бу уеннарны бозарга тырышуын әйтте. Илбашы булай диде: "Без төбәгебездә шикләрнең кан һәм күз яше белән яңадан сызылырга тырышылуын күрәбез. Газидан Ливанга, Йеменнән Суданга кадәр кая гына карамыйк, шул ук уенның күренешләре белән очрашабыз. Төркия буларак бер яктан бу уеннарны бозарга тырышканда, икенче яктан соңгы 23 еллык казанышларыбызны ныгыту өчен көрәшәбез." Эрдоган Төркиянең саклану сәнәгатендә дә дастан язуын, региональ һәм глобаль масштабта зур үзгәрешләр чоры кичерелгәндә озын мөддәтле максатларына игътибар юнәлтүен белдерде. Илбашы Эрдоган, хакимият һәм иттифак буларак, без тарихи үзгәрешләр кичергән чорда тарихи җаваплылыкны үз өстебезгә алуыбызны яхшы аңлыйбыз. Безнең ачуга, тарткалашуга һәм бәхәсләргә вакытыбыз юк, дип әйтте. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи белән телефон аша сөйләште. Тышкы эшләр министрлыгы чыганакларыннан алынган мәгълүматларга караганда, министр Фидан белән аның Ирандагы вазифадашы Аракчи арасындагы телефон сөйләшүендә төбәктәге соңгы вакыйгалар һәм Иран белән АКШ арасындагы сөйләшүләр процессының хәзерге торышы каралды. Төркия Израильнең Ливанны басып алуын киңәйтүенә кискен реакция белдерде. Тышкы эшләр министрлыгы бу хакта белдерү ясады. Израильнең төбәктәге гамәлләренең гуманитар кризисны тирәнәйтүе ассызыкланган белдерүдә түбәндәгеләр җиткерелде. Без Израильнең Ливанны басып алуын киңәйтүен кискен рәвештә гаеплибез. Нетаньяху хөкүмәтенең Газидәге кебек үк Ливанда да басып алган җирләрне яшәү өчен яраксыз хәлгә китереп, ливанлыларны даими күченүгә мәҗбүр итәргә омтылуы күренә. Израиль үзенең экспансионистик һәм агрессив сәясәте белән төбәктәге тынычлык һәм тотрыклыкка зыян китерә, гуманитар хәлне тагын да кыенлаштыра. Халыкара җәмгыять, аеруча БМО Иминлек шурасы, Израильнең Ливандагы һөҗүмнәрен һәм басып алуын туктату өчен кичекмәстән конкрет чаралар күрергә тиеш. Төркия энергетика һәм табигый чыганаклар министрлыгы белдерүенә караганда, Бакы энергетика атналыгында Төркия белән Азәрбайҗан арасындагы ныклы энергетика мөнәсәбәтләре яңа этапка күчте. Бакы энергетика форумы кысаларында табигый газ белән тәэмин итү килешүенә кул куелгач, 2029 елдан башлап Апшерон ятмасында яңа казаныш инвестициялары кысаларында Төркиягә барлыгы 33 миллиард куб метр табигый газ җибәреләчәк. Бу адым Төркиянең энергетик өлкәсендә үзәк ил булу күзаллавын хуплауны максат итеп куя. Аның төбәкнең һәм Европаның энергетик ихтыяҗын канәгатьләндерүгә өлеш кертүе көтелә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
АКШ елбашы Дональд Трамп Иран белән утны туктатуны озайту һәм Ормуз бугазын кабат ачу турында киләсе атна эчендә килешүгә ирешәчәген белдерде. ABC News белән телефон аша әңгәмәдә Трамп процесс уңай бара, бүген кичкенә җитешсезлек булды, ләкин сез маңайын элегрәк тә күргәнегезчә мин хәлне бик тиз үзгәрттем диде. Трамп проблеманың Иран халкының Израильнең Ливанга һөҗүмнәреннән тынычсыз булуыннан килеп чыгуын белдерде. Бу кысада мин Хизбуллах белән сөйләштем һәм аларга ут ачмаска куштым. Мин шулай ук Нетаньяху белән дә сөйләшү үткәрдем һәм аннан ут ачмавын сорадым. Ахыр чиктә ике якта бәрелешләрне туктатты диде Трамп. Ул Иран белән тынычлык килешүе хәрби җиңүдән дә яхшырак булырга мөмкин дип өстәде. Иран тышкы эшләр министрлыгы Израильнең Ливанда утны туктатуны бозу нәтиҗәләре өчен АКШ җаваплы дип белдерде һәм Тәһранның үз мәнфәгатьләрен кирәк булган һәр җирдә яклаячагын кисәтте. Дүшәмбе көнне ясалган министрлык белдерүендә 8 апрельдәге утны туктату килешүе АКШ һәм Израильнең Иранга каршы барлык фронтларда, шул исәптән Ливанда да алып барган сугышын туктатты диелә. Белдерүдә утны туктату көченә кергәннән бирле АКШ Иранның коммерция судналарына камашаулавын дәвам итеп, килешүне күп тапкырлар ачыктан-ачык бозды дип әйтелә. Florida OpenAI компаниясының танылган чат-боты ChatGPT төрле зыяннар китергән һәм ширкәтнең потенциаль куркынычлар турында кисәтүләргә карамастан куркынычсыз булмаган продуктны базарга чыгарган дигән дәгъва ачкан беренче АКШ штаты булды. The Wall Street Journal хәбәр итүенчә, дүшәмбе көнне Флорида баш прокуроры Джеймс Уайтмайер тарафыннан бирелгән дәгъвада OpenAI ChatGPT-ның масса күләм кораллы көч куллануга ярдәм итүенә күз йому, кулланучыларны үз-үзенә кул салырга өндәү, тәнкыйди фикерләү күнекмәләрен бозу һәм балык булмаганнар арасында наркоманияга өлеш кертүдә гаепләнә. Шикаятта шулай ук OpenAI компаниясына нигез салучыларның берсе һәм югары дәрәҗәдәге җитәкчесе Сэм Альтманның да исеме урын ала. Русия Совет гаскәрләре каберләренә карата вахшиләрчә гамәлне хөрмәтсезлек дип бәяләп, аны гаепләү максатында Литваның Мәскәүдәге вакытлыча илче вазифаларын башкаручыны министрлыкка чакырды. Дүшәмбе көнне Русия Тышкы эшләр министрлыгы белдерүендә әйтелгәнчә, вакытлыча илче вазифаларын башкаручы Йоланта Тубайтыга Литва хакимиятенең Литваны фашист хакимлегеннән азат итү сугышында һәлак булган совет гаскәрләре һәм офицерлары каберләрен юк итүгә юнәлтелгән яңа вахши проектларына көчле протест җиткерелде. АКШтагы кораллы һөҗүмдә 7 кеше үлде. 52 яшьлек гаепләнүче Райан Уиллис Макфарланд үз-үзенә кул салды. Полиция дүшәмбе көнне Айова штатында барлыкка килгән кораллы һөҗүмдә 6 кешенең һәлак булуын белдерде. Һөҗүмче исә полиция белән очрашкан вакытта үз-үзенә ут ачты. Маскатин полиция департаменты белдерүенә караганда, җинаятьләр Маскатиндагы 2 торак йортта һәм 1 эш урынында булган. Корбаннарның 4-се бер үк йортта үле килеш табылган. Беренче мәгълүматлар һөҗүмнәрнең гаилә эчендәге низактан килеп чыкканын күрсәтә. Полициягә күрә, барлык корбаннарда үлгән шөбһәленең гаилә әгъзалары. Полиция шөбһәленең Маскатин шәһәреннән 52 яшьлек Райан Уиллис Макфарланд булуын ачыклады. Вакыйга белән бәйле тикшерү дәвам итә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Төнле җил даланың онытылган сызыкларын яңадан сыза. Күренмәс кул вакыт өстеннән үтә. Ул ташларга, телләргә, истәлекләргә кагыла. Бу кагылышны без Кыпчак җиле дип атыйбыз. Үткәнне бүгенгә алып килүче, тавышны тынлык белән кушучы борынгы агым. Кыпчак төркиләре урта гасырлар дәвамында Авразия далларында яшәгән көчле төрки җәмгыять булган. Алар Кара диңгезнең төньягыннан, Кырымнан, Идел Уралдан һәм Көнчыгыш Европадан алып киң географик территорияны кулашлаган. Караим төркиләре киресенчә Кырымда барлыкка килгән һәм соңрак Литва, Польша һәм Көнчыгыш Европаның төрле төбәкләренә таралган кечерәк, ләкин тирән тамырлы төрки кавем. Ике җәмгыять арасындагы мөнәсәбәтләр бер үк сәяси структура эчендә булудан тыш
tarixi һәм мәдәни бәйләнешләр белән дә формалаша. Караимнар Кыпчак дала дөньясында үсеп, Кыпчак төркиләренең тел мирасын күбесенчә саклап калган һәм бу географиянең мәдәни тукымасы белән тукланган, Кыпчак дөньясының дәвамы булган уникаль тармакны тәшкил итә. Кыпчак һәм Караим төркиләренең иң күренекле мәдәни үрнәкләре аларның яшәү рәвешендә һәм мәдәни дәвамлылыгында ачык күренә. Кыпчаклар өчен бу дала тормышына нигезләнгән атлы күчмә мәдәнияте, достан традицияләре һәм телдән хикәяләү көче белән формалашкан киң Авразия мәдәният офыгы. Караимнар өчен бу мирас Караим теле, ул Кыпчак тел базасын, гади һәм үлчәнгән тормыш эстетикасын, таш архитектурасы белән формалаштырылган торак мәдәниятен һәм бигрәк тә кул язмалар һәм телдән хәтер аша сакланган көчле мәдәни дәвамлылыкны саклый. Кыпчакларның иң үзенчәлекле ягы динамик дала мәдәниятен югары дәрәҗәдәге телдән әдәбият һәм сугышчы күчмә тормыш рәвеше белән кушу булса, Караимнарның иң үзенчәлекле ягы бу Кыпчак телен һәм хәтер мирасын күбрәк эчке яктан күзәтүчән, тыныч һәм текстка нигезләнгән мәдәни эстетикага үзгәртү, шул ук вакытта аны торак тормышына яраклаштыру. Караим төркиләре Кыпчак дала хәтерендә үзенчәлекле мәдәни эстетика урнаштырган җәмгыятьләрнең берсе. Аларның шәхесе, тарихи өзеклекләр, тел эзләре һәм күчеп китүләр калдырган тавышсыз карталар белән формалашкан. Ул даими форма буларак түгел, ә вакыт узу белән кабат торгызылган тормыш рәвеше буларак барлыкка килгән. Бу яшәү рәвешенең иң ачык ягы аның гадилек белән сугарылган эстетик аңлаешы. Үз-үзеңне күрсәтүдән ерак, үлчәнгән һәм тирән тормыш булган өйләр сыйыну урыны гына түгел, ә хәтернең таш, агач һәм бушлык белән урнаштырган балансы, һәр нечкәлек үткәннең тавышсыз эзен йөртә. Кыпчак географиясының киң офыгы Караим эстетикасында интроспектив сизгерлеккә үрелә, даланың ачыклыгы урынына нечкәлекләргә нигезләнгән кабул итү килә. Тел бу дөньяның иң көчле йөртүчесе. Караим Кыпчак төрекчәсенең эзләрен йөртә, аралашу формасы гына түгел, ә хәтер формасы да. Телдән сөйләм традициясе кечкенә, ләкин тирән мизгелләр тирәсендә формалаша, арттырудан ерак, вакыт сызыклы түгел, ә катламлы структура ала. Үткәннәр хәзерге вакытта сакланып калган күләгә кебек яшәвен дәвам итә. Караимнарның төрле географияләргә таралуы аларның мәдәниятен бүлмәдә катламлаштырды. Һәр яңа география иске хәтергә яңа аңлатма өстәде. Шуңа күрә Караим мәдәнияте стабиль традиция түгел, ә дәвамлы хәрәкәт итүче мәгънә структурасы. Үзгәреш өзелү түгел, ә дәвамлылыкның башка бер формасы. Кыпчак җиле дә бу дәвамлылыкның исеме. Юнәлеш үзгәрсә дә, ул юлына дәвам итә. Бүгенге көндә Караим төркиләре калдырган эз таш корылмаларда, борынгы текстларда һәм тын хикәяләрдә яши. Хөрмәтле тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Татарстан хәбәрләре. Мактаран тыңлаучылар, 2026 елның 24 май көнне Төркиянең Урта диңгез буендагы Анталия каласында татар халкының милли бәйрәме Сабан туй гөрләп узды. Ассаламу алейкум, кадерле милләттәшләребез. Ассаламу алейкум, якын кардәшләребез, достларыбыз. Бар күңеллелек бөтен дөньяда. Бар бер ям бүген. Нәрсәдә бу мин беләм. Бәйрәм бүген. Анталиядагы Татарстан мәдәният җәмгыяте оештырган милли чарада Төркиянең төрле почмакларыннан килгән милләттәшләребез белән бергә Татарстан кунаклары да катнашты.
görgen o Ede valla yana yürek Varlığımız olası gerek Varlığımız olası gerek Görgen sabırına gerek Анталия Сабан туйын uyuşturgan Татарстан мәдәният җәмгыяте башлыгы, музыка белгече, педагог, композитор, шагыйрь һәм мәдәният илчесе Гөлназ Җиһан белән җәмгыятьнең рәис урынбасары, шагыйрь һәм адвокат Фәнис Зыялы Төркия авазы радиосы өчен фикерләре белән уртаклаша. Шит илдә, Төркиянең Анталия шәһәрендә инде ничәнче мәртәбә халкыбызның иң яраткан күркәм бәйрәмен, Сабан туен матур итеп, гөрләтеп, иң югары дәрәҗәдә үткәрдек. Шөкер, без бик тә канәгать. 2026 елда Анталиядә без 6-нчы тапкыр Сабан туй оештырабыз. Сабан туе безнең еллык мәдәни программабызның кульминациясе дип әйтеп була. Без моннан 2 ел элек Татарстан җәмгыяте оешмасы төзеп җибәрдек, төркчә әйтсәк Татарстан культур дәрнәге. Һәм шушы оешма исеменнән без Анталиядә Сабан туйлар оештырабыз. Әлбәттә, авырлыклар булды, авырлыклар була, һәр вакыт була, әмма безнең максатыбыз, оешмабызның максаты, монда яшәүче татарларның максаты, гомумән үзебезнең татар халкының җыр-моңнарын, гореф-гадәтләрен, йолаларын, тарихын, телен тарату, аңлату, оештыру, үстерү белән максат белән яшибез без Сәгыйть. Без ел буе бихисап милли чаралар уздырабыз. Тукайыбызның 140 елына багышлап марафоннарга хәтле оештырдык, концертлар, фестивальләр, мондагы бөтен милли бәйрәмнәрдә без бик кадерле кунак һәм оештыручы да. Аллага шөкер. Быел да мэрибез гадәттәгечә безгә ярдәм итте. Иң матур мәйданны бирде. Бу бик тә мөһим нәрсә, чөнки алар менә татар милләтен хөрмәт итеп, безне җәмгыятебезне якын күреп, үзләренең өлешләрен кертмичә калмый. Шушы Сабан туйда игътибар иткән булсаң, күпме чатырлар бар иде, өстәлләр, урындыклар, сәхнә, аппаратура, микрофон. Аларны без инде Анталия шәһәр хакимиятенең ярдәме белән оештырылды. Алар безгә бу өлкәдә ярдәм иттеләр. Шуларның аркасында без менә ничә елдан бирле Анталия Сабан туенда халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын күрсәтәбез. Сабан туйыбыз өчен махсус үзләренең ялларын туры китереп килгән милләттәшләребез бар иде. Татарстанның барлык төбәкләреннән, барлык шәһәрләреннән килгәннәр. Хәтта минем якташларым, мөслимләрем дә бар иде. Инде Төркия эчендә әйтеп торганда юк. Барлык шәһәрләреннән, Истанбулдан, Коньядан, Анкарадан, Измирдан, Иске шәһәрдән, безнең Ведат абыйыбыз Иске шәһәрнең иң борынгы тәҗрибәле, инде дистәләгән еллар эшләп килгән җәмгыятьнең вәкилләрен җыйып килгән. Студент кызларыбызны. Бу уникаль бер күренеш. Татарлар гына түгел, әйткәнемчә, барлык халыкларның, милләтләрнең вәкилләре бар иде. Монда көчле диаспораларыбыз бар безнең. Казакстан, Кыргызстан диаспоралары, уйгурлар, Азербайҗан, Өзбекстанның һәм җитәкчеләре, һәм вәкилләре бар иде. Без барыбыз да бер мәйданда җыелышып, бер Казанда кайнадык, дуслыгыбызны тагын да ныгыттык. Быелгы Сабан туй бик күңелле узды, Сәгыйть. Әллә син килеп киткәнгә, әллә дусларым, фаил килеп киткәнгә име тагын да матурак булды микән соң, күңеллерәк булды микән соң инде. Бихисап рәхмәт сүзләре ишеткәннән соң һәм видеоларын караганнан соң, чыннан да бу бәйрәмнең ничаклы матур узганын күрәсең. Бу бик зур бәхет.
Кеше күбейді. Жәйге іссілер башланғаншы, әйді май айында өткәрек дегеш, мене хава тұрышы да бик матур еді. Шулай бит 20 градус болды мекен суында ісі де түгіл, урта хава. Жилді вақытында есіп, яңғырда вақытында ява. Шуңа көре шушы вақытта өткәріп жібердік. Кеше бик көп келді. Өзіңді көрдің неме, кеше бик көп келді. 1000-ге якын кеше шамаладық инде біз. Һәм инде иң мөһиме, әлеге сабан туен фидакар хезмәт кылып, җанын биреп, җиренә җиткереп эшләгән җәмгыятьтәшләремә, минем җан дусларыма, активистларыма баш иеп, зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Әле дә сез бар, әле дә без бар, дусларым минем. Төркиянең Урта диңгез буендагы Анталия каласында оештырылган Сабан туй турындагы язма белән таныштырабызны Төркия авазы дулкыннарында киләсе сишәмбе көнгә чаралышыбызда дәвам итәрбез. Татарстан хәбәрләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.